Хәерле көн, Гөлсирә Мирзакова. Иң беренче мин һеҙгә сикһеҙ рәхмәтемде еткерәм. Бына бер милли китапхана бик матур эш өҫтөндә, әҙәби кәрәк проекты өҫтөндә эш башланыҡ. Тәүгеләрҙән булып беҙ һеҙгә шылтыратҡан инек. Әйҙәгеҙ әҙәби кәрәккә килергә һәм сығыш яһарға. Һәм беҙ һеҙҙең сит яҡтарҙа булыуығыҙҙы, шулай уҡ Өфөнән ситтәрәк булыуығыҙҙы белгән инек һәм бына маҡсат алған инек бергәләп, Аллаға шөкөр, беҙҙең хыялдар тормошҡа ашты. Бөгөн беҙ һеҙҙе әҙәби кәрәҙҙә күреүгә шатбыҙ. Рәхмәт, мин дә бик ҡыуанам. Рәхмәт. Гөлсирә Мирза ҡыҙы Ғиззатуллина, яҙыусы, журналист, тәржемәсе, Башҡортостан Республикаһының Яҙыусылар союзы һәм СССР-ҙың Журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Иң беренсе һеҙҙең хәтерегеҙҙәме китап менән ҡасан осрашыуығыҙ? Бер китап менән дөрөҫөн әйткәндә мин Ҡулығыҙға ҡасан алыуығыҙ? Ҡулыма ҡасан алыуым ул беҙҙең өйҙә иң мына беҙҙең атай менән әсәйемдең аларҙың ғөмүмән мөнәсәбәте шулай инде. Әгәр дә ашарыңа эсереңә булһа һәм өйөң йылы булһа, аҡсаң гәзиткә һәм журналдарға китап алырға етә икән, һин донъяла иң бай кеше дигән аларҙың ҡарашы бар инде. Һәм шуның өсөн беҙҙең өйҙә һәр ваҡыт гәзит, журнал, китап булды инде. Һәм шуға күрә мин хатта уны иҫләмәйем, моғайын тыуғандан алып ҡуғандыр инде ул китап менән осрашыу, һүрәтле китаптар менән инде. Әммә мин үҙемә иң теге мен 5 йәшемдә уҡырға өйрәндем, сөнки ул теге әлеге шул рәхәт тормоштан түгел, минең 2 уйнап үҫкән әхирәтемде мәктәпкә еттеләр дә. Улар 2 йәшкә өлкәннәр инде бит инде минән. Мин дә ул бараһың икән дип мин уларға эйәреп барғайным беренсе көндө, 1 сентябргә. Шунан һуң мине кире бороп ҡайтардылар да, мин иҫләйем инде урам буйлап ҡысҡырып илап ҡайтып килгәнемде. Ул мин әни менән, атай менән әсәйемә лә әйтмәй нисектер киткәнмен уларға эйәреп. Шунан һуң хәҙер уларҙың бит инде уйынға ваҡыты аҙ ҡалды. Улар мәктәптән ҡайта, шунан һуң эре генә дәрес әҙерләргә ултыра бит инде. Мин йә береһенә, йә икенсеһенә барам да, улар бит инде эре генә мында әлифба һалалар бит инде, дәрес әҙерләйҙәр, ә мин быяҡтан ҡарап ултырам инде. Шулай итеп мин бөтә хәрефләрҙе лә баш түбән өйрәнгәнмен. Иң беренсе баш түбәне миңә шулай күренә. Нисек күренә, шулай өйрәнгәнмен инде уҡып. Шунан һуң инде уларҙың әлифба байрамы булғандан һуң минең атайым мине етәкләп, ул тыуған тейешле Рәшиҙә апай. Йыма уға алып сыҡтылар инде. Шунан һуң хәҙер әтей менән килеп керҙек инде беҙ. Беҙ әтей тибеҙ, ауылда беҙҙең шулай, диалект шулай, шуға мин. Шунан һуң хәҙер инде, Мирсағай, әйҙә, ин, тиләр бит инде. Шунан һуң әтейем әйтә инде, юҡ, беҙҙең йомош Рәшиҙә ҡыҙыма инде, теге 1-нсе кластан уҡыған инде. Беҙ ишеткәйнек, кисәһеҙҙең әлифба байрам булған икән, ти инде. Шунан шуға һеҙгә бит башҡа әлифба кәрәкмәй, ти инде. Шуны һин бына Гөлсирә һылауыңа биреп торһаң инде тигәс. Был Рәшиҙә әлифбаһын биргәйне, мин шуны ҡултыҡҡа тығып ҡайтып киттем дә, ҡыуаныстым, сикһеҙлеге инде. Шунан һуң ана шул әлифбаны ятлап бөткәнсе мин аларға ғөмүмән даже уйнарға ла барманым шикелле инде. Шулай итеп, һәм минең дөрөҫөн генә әйткән ваҡытта ул китап минең өсөн психологик йәһәттән азат булыуыма ярҙам итте. Быға тиклем бит инде мин әйҙә уйнайыҡ, былайтайыҡ, ҡайһы ваҡыт инәлтәләр, ваҡытлары юҡ. Минең Гөлихан тигән әхирәтем бар инде, ул әллә иҫән-аман шулай уҡ. Гөлиханға уйнарға керҙе, миңә бер нимәгә йәнеге. Юҡ, мин Заһираларға уйнарға барам. Һәм ул мин инде ҡайтып китәм бит инде. Китап булғас инде мин һәр ваҡыт мауыҡтырғыс, бөтөнләй икенсе төрлө донъяла йәшәп ятам. Һәм дөрөҫөн генә әйткәндә, мин иң беренсе китап һинең өсөн нимә ул тиһәләр, азатлыҡ тойғоһо. Азатлыҡ тойғоһо. Мин бер кемдән гәлә бәйләнешле түгелмен. Китабым була икән, миңә инде күңел. Ул шунан башланған. Хәҙер дә теге. Дөрөҫөн генә әйткәндә, минең китапҡа мөнәсәбәтем ул нормальный түгел дип әйтергә мөмкин инде, сөнки мәҫәлән мин ҡыҙыҡ китап ҡулыма килеп эләгә икән, мин бер нисә төн йоҡламай уҡыным. Минең өсөн бер нимә ашау ҙа юҡ, эсеү ҙә юҡ,
йокол да юк, баллар да юк, эш тә юк. Менә шуны укып бетмәенсә мин кеше түгел. Бuna теге көләләр бит әле минем кай вакыт балалар күз карашынан күреп торалар инде шул ук вакытта ул гаепле диләр инде караш. Үземнең эскә киткән шул ук вакытта гаепле, чөнки мин үземнең бурсларымны үтәмәйм бит инде. Гражданин буларак, әсәри буларак. Әсәри тагы запойга киттеңме? Ана шулай минем мөнәсәбәт. И шуның өчен хәтта минем әлелә хәзер булгымын ул нәйтте инде теге Әмханау нимә ул бит инде хәзер тартып торган кутку дейме хәзер бигрәк тә күп бит инде интернетка инәң дә 1 секунд исендә минең алдымда теләгән китабың була бит инде. Ишнан табылай теге MyBook дигән бер ни бар бит инде сайт бар. И улар 749 сумга айына подписка ягыларың да 740 онда инде икрет-сикрет иң өр-яңа китаплар бит инде. Тик мин не инде үземдән холкымды белгәнгә хәтта 749 сумга язылмаем, чөнки мин һәр анда инем сыкмаем. Ай буе. Ай буе. Тагы шулай бит инде шуның өчен искиткес дөнья дип әйтер инем мин. Һәм шул ук вакытта тагы яңгызлык тойгысы булмай бер вакытта. Мәсәлән, бер вакыт мин әле авылда яшәйм бит инде. Шуннан һуң бер вакыт бер хатыннан кайтып киләде дә инде. Кайтып киләм. Авылда урам буйлап инде шуннан һуң хәзер иңгән кеше юк, сыккан кеше күрсәтәһеңә инде мин кеше белән бик аралашырга яратмыйм. Гомумән үземнең эскә дөньяма мин бик кирәк кешене индерәм һәм менә шуннан һуң күңелһез түгелме инде. Шуны ничек инде күңелһез. Мин моны әле кискә ашка мин Толстойды сакыргам. Мин Софья Андреевна белән Лев Толстойдың көндәлекләрен укый башлагайным һәм ашкынып кайтып барам мин хәтта. Мин кирәк 1 минутта минем туктап торган кимәй. Хәтта тизрәк кайтырга, шуларды укып бетергә. Шуннан һуң икенчесеннән китап нимә ул? Мәсәлән, миңа шул хәбәрле Роман Роландың бер үзәре әйткәйне. Тетрәткә мин аны еш кына исем алам. Роман Роланд әйткән инде Толстойды укыйм һәм башымда уйлар ярала. Һин бөек кешеләрне укыйм икән шундай. Һәм һин үзеңдең дә моны шул юсыпта уйларың, фикерләр туа башлай инде. Шуның күк, шуннан һуң икенчесеннән без ни өчен гомумән мин уйлайм инде biz бұл дөньяга мына безгә ян бирелгән мәңгелек ян диләр бит инде аны. Һәм әмма без ана шул ян турында бер нимә лә белмәйбез. Без белмәйбез, әмма ул бездә яшәй һәм уның бит үзенең ихтияҗлары, үзенең талаптары, үзенең тәгаенләнеше бар. Әмма ул явык. Мәсәлән, мына орлык күп. Безнең истәге орлыкты мин үзебезнең ян дип уйларым. Әмма мәсәлән Урлыкта алаһың, карап утыраһың, һин әле белмәйһең аннан нимә үсеп сыгар. Шулай бит инде. Һәм уны урлык үзе лә мөгаен әле белмәй. Һәм шуннан үсә башлай, шуның күп. Урлык ергә эләгә икән һәм без хәүһибәбез икән, тәрбияләйбез икән ул үсә. Ә без, мәсәлән, әгәр дә белеп тәрбияләһәң, ул үсә һәм емеш бирә. Безнең яныбыз турында без бит бер нимә лә белмәйбез. Без аны хәтта тәрбияләй дә белмәйбез. Һәм без гомер буе шуны эзләйбез, без гомер буе үзебезне эзләйбез. Һәм бәхет нимәкә дип һораһалар, мин уйлайм, моны шул үзеңнең тәгаенләнешеңне табып, үзеңнең миссияңны үтәү. Самореализация диләр бит инде психологияларда. Һәм мин карайм да моны еш кына сынапта. Мин төрле кешеләр менән аралашам һуңгы 92 елдан алып, мин бөтен дөньяла бик укымышлы, уникешәр сит тел белгән кешеләр менән аралашам һәм уйлайм, менә шундай үзләрен реальләштерә, гамәлгә ашыра алган кешеләр, улар да көнсөллек тә юк, күңел тарлык ла юк. Чөнки улар үзләрен аскан, дөньяһын аскан, ул үзен тапкан һәм ул үзеннән канәгать һәм шуннан ләззәт ала. Һәм менә кай вакыт карайм, көнсөллек, тар күңеллелек һәм мин уйлайм, ул кешеләр
Үзләрен тапмаган өчен, үзләрен гамәлгә ашыра алмаган кешеләр. Бер як Эскесе икән, көнсөллек шул ызалап та бәлки шул як көнсөллек ягы үсешеп китәләр, бит үзләрен таба алмаганлыктан микән. Үзен таба алмаганлыктан ул һәр вакыт үзенең тормышы менән канәгать булмаганлыктан һәр вакыт йодактың ярыгынан карап яшәргә мәҗбүр. Шуга әйтәләр бит инде, теге күршенең тавыгы катыны кыз кебек. Әйе. Без гомумән күбрәк шулай итеп яшәйбез. Менә телевизорда карарга, мавыгу, сериалдар бүткә. Ул бит үзеңнең тормышың кызык булмаганлыктан килә. Ин һәр вакыт ситән икенсе нимә эзләй. Дөресен генә әйткәндә, ул бер яктан ул үстерә әлбәттә, әгәр дә үсә икән. Мәсәлән, мин еш кына касан өлгерәйем язырга дип әйтәләр бит инде. Миңа һорайлар, мин уйлайм, мин бөтен әйберләремдә язганмын, үземнең тормышым миңа кызык түгел булып киткән мәлдәрдә. Икенче реальностька үсә. Мәсәлән, яки үземнең тормышымды мин контрольгә ала алмыйм икән. Шул вакытта мин язам, чөнки унда мин геройдарым минем кулымда, теләһәм үтерәм, теләһәм бәхетле итәм, теләһәм. Шуның өчен ул гомумән китап ул иң зур мөгъҗизәләрдән бере дип уйлыйм. Һәм иң кәрәк шуның тагыла бер күз бар инде теге. Иң кәрәк китап укып, моны бүтән нимәне белергә мөмкин булган китап, бер 10 китап бәлки бардыр диләр инде дөньяда. Әмма ул китапларның тап кайһы икәнен белүсен мең китап укырга кирәк инде. Яни шулай ук безнең үзебездә эзләгән күк. Һәм мәсәлән, менә без бит әсәрдә, һәр бер әсәрдә без барыбер үзебезне эзләйбез. Biz үзебезне эзләйбез һәм үзебезне күрәбез, табабыз, үзебезнең уйларыбызга, тойгыларыбызга хас нимәләр табабыз икән, без укыйбыз. Әгәр дә улай булмаса, без китапны ситкә һалып куябыз. Гениаль була. Хәтта менә шигырьдә ала. Мин дә бит шуны күргәйнем, мин дә бит шуны әйткән кигәйнем. Мин һүз таба алмагайным, менә бит дип, менә тетрәнә. Ул менә шулар бөтәһе күрһәтә, һин үзеңне эзләйһең китаптардан һәм әгәр дә һин улар һиңә үзеңне табырга, димәк, бәхетле булырга ярдәм итә икән, димәк, улар. Мин шуга аптырайм, китап нимәгә кирәк дигән нимәгә дөресен генә әйткәндә, чөнки һуңгы чорда мин үзем дә махсус теге китаптар укыйм. Шул ук вакытта ул менә нәфис әдәбият, ул кешеләр менән аралашырга өйрәтә. Менә хәзер коучлар хәрәкәте асылды бит инде ул именно мәсәлән коуч һинең менән һөйләшеп утыра, психолог һинең үткәнеңдә казына. Коуч һиңа һорау бирә, ул һиңа үткәнең һиңа кызык түгел. Коуч һиңа һорау бирә, мәсәлән, һинең менә онда хыялың бар, һин әле менә онда, һин нисен мондаһың, һәм онда нисек итеп барып җитәргә. Коуч һорау бирә, ул кәңәш бирмәй, чөнки коуч шулай ук әйтә инде, безнең бөтен нимә үзебезнең исебездә бар, бөтен белем бар. Без үзебез турында бөтен нимәләр беләбез. Без һорау бирә белмәйбез үзебезгә. Һәм коуч һорау бирә, һин бараһың, һин аңлайһың. Менә быны эшләргә кирәк, быны эшләргә, әни өчен дә мин саботаж. Хыялыма барып җитәргә миңа нимә кылмасалар, шуның күп. Һәм хәзер монда инде эмоциональный интеллект дигән нимә хәзер иң төп нигә инде алга сыга. Мин аны бер ул һүз тураһында мин ишеткәнем бер нисә ел элек безнең Санкт-Петербургта мин борынгы яһүд телен өйрәндем. Шунда безнең шул кадәрле кызык укытучыбыз бар инде. Вартанов дигән инде, искиткес. Шуннан бер көндә улсак кына дәрескә бер 5 минутка гына һуңлап килделәр, бездән гафу итен инде. IQ буенча инде мин тест үттем инде. Артык озаклап киттем инде. Шул кадәрле IQ югары инде. Шуннан мин шул кадәрле хукланам, акыллы кешегә. Мин мөгаен шуның яртыһын да гыя алмас инде. Балдардым инде. Шуннан был Вартанов әйтә инде. Беләһегезме инде? Ул IQ ул ерунда тормыш өчен бирелеп караган. Ул һәйбәт инде, акыллы булу һәйбәт инде, әмма иң югары IQ һине яшәргә, тормышыңда еңеләйтмәй инде.
эмоциональный интеллект деген бер ниме бар инде. Шунагы миңа әйтә инде менә һездә ул югары инде. Ну, мин гомумән бөтен тормышым эмоциягә корылган, мин әйтеп барам бит инде. Һәм шул вакытта ул аңлаткан инде, эмоциональный интеллект дигән нимәләр бар дип инде. Һәм бит кешеләр менән ана шуның менән аралашабыз. Кешене тояһың, кешегә хәленә керәһең, кешене арбайһың. Һинең яныңда уга рәхәт була. Менә шулар бөтәһе ана шул нейдән тойгылар интеллектыннан килеп сыга. А тойгылар интеллектын бит китаптардан, Нәфис әдәбиятен алып. Кызым тулдыла инде, роддомдан алып кайттык инде. Атаһы инде үштән кайтты, тю-тю-тю дип кенә сәңгелдәккә үрлә, ул баланың эргәһенә бармай инде. Бер көн йөрүй, 2 көн йөрүй инде. Кулына алмай, игътибар итмәй инде. Утырдым да кыскырып, елап ебәрдем инде. Мин әйтәм, ну, һинең балаң күп түгел дим инде. Мин инде үзем уйлап берем бит инде ул баласы. Шуның бу шул кадәр итеп утырдылар инде. Гөлсирә, һин беләһең бит инде, мин сит кешегә оҙаҡ өйрәнәм. Ул миңә шул кадәр кызык тойолғайны. Мин моның көндәлектәренән Толстойдың шулай булганын күрдем. Бер уйлап караһаң, уларның нисәмә бала бит инде, ул һәрбер балаһына йылып тойғыларҙы һаҡлай башлаган 3 йәштән һуң гына ул ҡыҙыҡһына башлаган бала менән. Ул да ят кешегә ситтән бик оҙаҡ ҡарап йөрөгән булып сыға. Бер уйлап караһаң, ысынлап та бул бит инде хатта хөрмәт. Ул барыбер һәрбер кеше үҙенең индивидуаль шәхси һәдәттәре менән тыуа. Әсәй кеше өсөн ул сит кеше түгел, сөнки беҙгә ул яралғандан алып, тибешә башлагандан алып, беҙ уның менән танышбыҙ. Йәшәйбеҙ. Беҙ уның менән йәшәйбеҙ. Беҙ инде 9 ай буйына беҙ ул баланы беләбеҙ бит инде. Ул беҙҙең өсөн. Ысынлап та атай кеше өсөн ул яңы гына тыуҙы бит инде. Әле аны нисек итеп тоторға ла белеп булмай. Шул Толстойҙы уҡығандан һуң мин инде иремдең эмоцияларын аңланым. Мәйтәм, бөйөк Толстой, ниндәй һиҙгер. Хатта ул да шулай булғас, ҡәҙимге беҙҙең кеүек ғәҙәти кешеләрҙән ниһан инде дип уйлайһың да. Һәм менә шундай нәмәләрҙә ҡайһы бер теге, мәҫәлән, мин менә шулай атайығыҙ шулай һеҙгә халҡым булды, тегеләй ҙә былай, шулай итеп ҡабул итә алыр инем, мәҫәлән. Ә мында мин уға икенсе төрлө баһа бирәһең, мәҫәлән, шул ни өсөн шулай булғанын аңлағандан. Һәм ул шулай уҡ һин кешеләргә ғәфү итергә өйрәнәһең шул китаптар аша. Һин аңларға өйрәнәһең, кешенең хәленә керергә өйрәнәһең, шулай дип. Гөлсирә Мирзаҡова, һеҙҙең фекерҙәрегеҙ иҫ киткес, тормошсан, психологик яҡтан күңелгә үтеп инерлек һәм менә уйлап ултыраһың да бик күп нәмәләрҙе өйрәнергә, китаптар аша үҙеңде танырға, табырға була тигән фекерҙә мин ҡаламын. Һәм бына шундай һорау биргем килә, һеҙ Европа илдәре буйлап бик күп йөрөнөгөҙ һәм Амстердамда университетында ирекле уҡып, тәржемә өлкәһендә белемдәрегеҙҙе камиллаштырҙығыҙ. Һәм шундай һорау биргем килә, сит ерҙә китапҡа мөнәсәбәт нисек һәм китапханаларға мөнәсәбәт нисек һеҙҙең ҡараштан? Минең үҙемдең эшем буйынса мин әлбиттә һәр ваҡыт китап яратҡан кешеләр менән аралашам. Китап дип һушы киткән кешеләр менән. Мәҫәлән, мин Африкаланан Джозеф Кабика дигән кеше менән, дуҫы менән уҡыныҡ бит инде. Ул 12 телдә еңел күсеп һөйләшә. Бер уйлап ҡараһаң, 4 йәштә әсәйҙән етем ҡалған, 11 йәшендә атаһы үлгән һәм ғөмүмән ҡолдоң ейәне бөгөнгө көндә шундай кимәлгә күтәрелгән. Ул китап тиһәң үлә торған кеше инде. Әллә нисә, ул үҙе белеме буйынса француз теле уҡытыусыһы, сөнки улар француз теленең француз колониялары булған илдә, улар французса һөйләшә бит инде. Һәм шул уҡ ваҡытта һәм шулай уҡ, мәҫәлән, Амстердамда беҙҙең бер уҡытыусы бар инде, минең Германиялағы минең етәксем һәм дуҫым Том Скаут миңә әйтте инде университетҡа барғанда, әгәр ҙә һин ысын мәғәнәһендә ғалимды күргән килһә, һин профессор Талстраның дәрестәренә йөрөтә торғайның. Шундай кимәлдәге кешеләр һәм уларҙың әлбиттә тормошонда китап. Һәм шул уҡ ваҡытта тағы, мәҫәлән, минең йыш ҡына китап магазиндарына ингәнем булды, онда китап иҫ киткес ҡиммәт.
Мәсәлән, моны ошындай китап, мәсәлән, шундай калынлыктагы китап, ул безнең аксага әйләндергәндә ул 1000, 1200, 1500. Һәм безнең китапларның шул тиклем нәйлегенән арзанлыгына аптырайлар инде. Шуңа мен теге анда тормыш шаусыз келә дигән китабымды алып барган. Шул Джозеф менән Ани Мари инде минем ул французшынка һәм ул нәйдән инде. Франциянан, ну, Буркина Фасола 17 ел инде. Шулай ук теге укол, нәйтеүгә өйрәтә инде. Тәрҗемә эшенә шөгыльләнә. Ул Библияны тәрҗемә итүчеләр бит әле. Шуннан һуң Хушлары китте, аптырандылар инде. Ну, алар бит инде уйлай, мәсәлән, безнең турала, дөресен генә әйткәндә, безнең ил тураһында, безнең Советтар Союзы тураһында әле сит илдә дөрес түгел караш, яңлыш караш. Һәм уларга һөйләһәм, уларның хушы китә торган инде. Шуннан һуң минең китапты күргәндә, Джозеф хәбәр һөйләй бит инде. Минең 30 китабым бар дип инде. Мин аптырайм инде барыбер. Ну, 30 китап, тип бит инде. Шуннан һуң хәзер мин шул китап тора инде бит инде. Был теге полкала дәреслектәр тора, һәм шул китап тора инде. Шуңа шайтып алып карам да мин теге Ани Марига мин үзем күрһәттем. Джозефка күрһәтмәгәнмен инде. Шуннан һуң шайтып алып карамдылар. Фотография тора бит бу. Бу һинең китапмы? Һез шундай китап сыгараһыгызмы? Уны тышынан калынлыгынан, кагыздан күреп бит инде. Уларның бирелгән бүтән ниме зауыктан, шундай полиграфия кимәленнән. Һәм мин аның дим инде, безнең өчен гадәти ниме. Мен шул кадәр аптыранып, аның аптыраганына аптыранып. Шуннан Африкага баргас күрдем оның китаптарын. Безнең менә 20-нче елларда сыккан бит. Юкатышлы, кагызда, шундай кулдан гына төшерелгән хүрәттәр менән. Әмма шулар, мәсәлән, шул Джозеф Кабиканың китабын укыр өчен кешеләр ул француз телендә түгел, ул үзенең телендә язган бит. Ул телендә махсус рәвештә курсларга килеп укыйлар. Мәсәлән, шул Джозеф Кабика менән катыны Библия тәрҗемә итеп, шуның менән файдаланып, улар үзләренең моба теленең язмаһын булдырганнар бит инде. Һәм ана шуга хәзер кешеләрне йыеп укыталар. Мин шул хәдәрем тетрәндем. Мин аны кайда әле мәктәпләрдә, Баймакта өйрәнеп инде мин һөйләйм инде. Мәсәлән, алар нисек итеп эшләгән? Моба телендә укырга, язырга, өйрәнергә теләгән кешеләргә реклама күбрәк. Әйтәләр дә инде, һәрбер авылда кеше табылды миһенә, ул шул үзенең телендә укырга һәм язырга өйрәнә торган 30 кешенең исемлеген язып килә. Буларның центрында, улар бөтен дөньядан спонсорлардан табып, аксаярны итеп, урлашмай, үзенең кесәһенә алмай, халык мәнфәгатендә кулланып, улар шундай үзәк оештыралар да, шунда улар ситтән торып һәм көндезге кеүек итеп укыйлар. Мәсәлән, елына 3-4 тапкыр килүләре. Шул вакытта яшәү һәм ашау бушлай. Мин барган вакытта шул Джозефтың катыны шунда дәрес бирергә, хәзер алар икенче калада яшәй. Шул туган нәйнә калаһына шул дәрес бирергә килгән иде. Һәм мине шул дәрескә алып бардылар. Күз алдына китерергә. Ну, моны шундарак дигәндә гына аудитория, матур гына инде. Шуннан һуң хәзер 40лаган кеше утыра, яшьтәр. Яшьтәр дигәндә менә 30 тирәһендәләр инде. Бер лап караһаң, уңыш йыю вакыты. Именно. Шуннан хәзер без кирдек бит инде, без киргәнек тордылар бит инде. Миңа бигрәк тә бер катын исемдә калды инде. Яшькенә матур гына катын, кулында бәләкәс кенә бала инде. Ну, теге уга нисә яшь икәнен әйтеп булмай, Африкала балаларны ябык бугас аларның. Ну, аягында басып тора инде. Шул бала бөтәһләр теге гәү килеп торып, мине бонжур фәлән дигән инде. Бу бала илап ебәрде инде. Шуннан хәзер бу илап ебәргән ул катын бактырып шайтып ниткән инде, буның эсе киткән икән, ул кәкә итеп ебәрде, төрсеп тә кимәгән бит инде ул бала. Шайтып хатта эйелеп, оялып инде усы менән шайтып барып алып балаһын кыттырып юып сыгып киткән булды бит инде. Миңә диләр тетрәтте, бит шундай шарттарда кешеләр
Француз телен белгән кешеләр үзләренең 145 мең кеше һөйләшкән моба телен өйрәнеп йөриләр. Ә без башкорт теле безгә кирәкме, юкмы дип кайда барһаң да шундай дискуссия бара. Минем һушым китте. Мин шул хәбәрем әйтәм бит, Африкадан кайткансы мин 30 сәгать юлда булдым. 30 сәгать буе елап кайттым. Күзем ушайтып шешеп кайттым. Бер яктан үземнең илем, ерем, туган илем, халкым, моңым, телем, әдәбиятым булганга мин куанып кайттым иде. Шул вакытта мин бит күрәм, нисек юкка сыгып барам. Күз алдымда. Һәм мин шулай мин әле һөйләгәндә әйтәм, ул азатлык алдык үзебезнең тормышыбызны төзибез дип әле укый яза белмәһәләр дә дөйр шатыр дәртләнеп яшәп яткан улар мине тауга менеп барган кебек тоела. Без ана шул таудан шул ук менә Дауыт агаларды мин күп. Менә шул Джозефтың брошюраларын күргәндән һәм мин менә безнең бүгенге киләсәгебез турында хыялланып, көн-төн йокламайынса шунда брошюралар сыгарган булып, халыкка аң белем таратырга дип утырган Дауыт агайлар, Һәдия апайлар, Губай Дәүләтшиннәр, Булат Ишенкуловтар. Мин шул Джозефларга карап, уның хезмәттәшләренә карап, мин шуларны күз алдыма китердем. 100 ел элек булган хәлдәр. Без хәзер шуның үстенә барып утырабыз, дип Джозеф һөйләй бит инде. Ани Маримнан әйтәләр инде. Халыктың шул кадәрле кызыклы мәкаләләре бар диләр инде. Менә шулар югалып бара ерга инде диләр бит. Мәйтәм, безнең әллә нисә томлык. Йылган. Безнең фольклор бүтән нимә йылган. Трап карайлар. Совет власте насарайдыр булмаган икән дип һөйләшәләр улар. Без аның кыйммәтен дә оныттык. Без зыянлы колбасага, кредит калынган машиналарга алдандык та. Без алданды. Без хәзер ипләп кенә мотор гына. Безгә туктарга, безгә шуны аңларга һәм туктарга кирәк. Туктарга кирәк, чөнки менә әле яңарак кына теге бер япон мәкале күземә ташлан таулар әйтә инде. Ата әсәһе эшләй, балаһы күмеләсә, уларның ендәре хәйрсез буласы. Безнең туралы дип уйлыйм. Безнең ата-әсәләр эшләнде, без әле эшләп маташа. Әмма потребитель дигән нимә минем әйтә. Чөнки мин Европала менә әйбергә гомумән тормышка кыйммәтләргә мөнәсәбәт мин күрдем. Европа, без Африка. Без әле Африка традицион. Мин уларның потенциалы югарырак дип уйлыйм Европага караганда. Мәсәлән, бигрәк тә Скандинавия илләрендә мин күп укыйм бит инде. Шулай мин үзем булгас, анда кайбер нимәләрдә кешеләр белән күп аралашкас бит инде. Мин хәзер кайбер нимәләргә икенче төрле итеп карайм. Эксперимент үткәргәннәр. Сыскандарга ожмах яһаганнар. Сысканга нимә кирәк, бөтен нимәләр бар. Шундай шарттар тудырганнар иде. Һәм шундагы бер буын, 2 буын, 3 буын, сыскандардан буын диде ул машина бит инде. Ана шул буыннарның деградациясын карагандар. Һәм ана шул нисәнчеләр белмәйм, 3-нчеме, 4-нчеме буын сыскандар иде. Улар гаиләле курга кимәй, балалары ла юк. Лесбийский, гомосексуальный мөнәсәбәтләр барлыкка килгән. Һәм улар гомумән белмәләр теләми. Чөнки әзер Бүтән нимәле деградация, мәсәлән, ана шунда, но без бит инде бүтән тереклектә барыбер шул бер канундар менә яшәйбез. Һәм мин дөресен генә әйткәндә монда иде. Шул теге югары потребительский моны нидәге дәүләтләрдә мин ана улар хатта үзеңне хаклау инстинктында югалткан. Бuna һеҙҙе тыңлап утырам да һеҙҙе күп ерҙәрҙе күргәс сағыштырырға һеҙҙең асыҡ миҫалдар бар. Китап уҡырға нисек баланы ылыҡтырырға, һөйөү уятырға кәрәк икән?
Ул әсәйдән Буламы улай? Гомумән әсәй бөтен. Шуның өчен бит юка гына түгел бездә әсә теле диләр бит инде. Гомумән мин тел мәсьәләсендә лә. Менә без әйтәбез инде тегеләй булай, безнең тирәләр рустар. Мен төрле сәбәп табабыз. Бер вакыт мин баргайным кунакка. Шуннан һуң инде. Күренекле кешеләр инде безнең башкорт интеллигенцияның балалары бит инде шуннан без утрабыз, күңелле генә һөйләшеп. Шуннан һуң янсәре сыкты бит инде. Мне вот по башкирскому стишок задали бит инде. Шуннан һуң уның әсәһе бер тотып нитеп китте бит инде. Вот опять тегеләйдә булай нәйт инде. Шуннан һуң бездә инде гомумән инде телләрдә дөрес өйрәтмәйләр инде. Башкорт телен инде сит теле өйрәткән кебек итеп өйрәтергә тиешләр. Мин яңрак кына Африкадан кайткан, минең әле монда бөтәле кан харап торганны, мин шул кадәрем бер тузып киттем дә инде мәйтәм. Тормыш шулай булса кундар, мәйтәм миңа Путин камысалай, кискене балам, тыныс юкы, колын сагым, мин һине яратам, әйдә, моны әкият сакына укыйк. Үз телеңдә. Үз телеңдә. Шуңа иртәнсә колын сагым, хәерле иртә, нишәй, әйдә аша. Дип әйтергә һезгә кем камысалай. Гомумән. Мәсәлән, мин әле 90 елларда бер Питер гаиләһендә булганым. Безнең Өфөнән сыккан художник, алар татарлар бит инде. Шуннан һуң мин бардым да звонокка астым, бер 7-8 яшьлек бала малай асты. Шуннан һуң нәйтә инде, кыскыра инде. Әтки, сиңа бер матур апасы килгән Санкт-Петербургта. Малай инглиз мәктәбендә укый. Ул хәзер өч телдә лә белә. Гомумән без балаларды йонсытабыз дигән һүз, без балаларыбызды түбән кимәлдән итәбез. Мәсәлән, менә шул бала шул тиклем уның мейе һыгылмалы һәм ул менә уга биреп калырга кирәк. Биреп калырга кирәк. Һиңдерә, ул менә хәзер әле компьютер дибез дә, үзебез компьютер алып утырттык та, ул компьютерны нимәгә кирәк икәнен дә күп атасы белмәй. Чөнки ул ысынап та помойная яма кебек, нәйдә табырга мөмкин, бриллиантларда табырга мөмкин, кутускыз нимәләрне дә табырга мөмкин. Һәм һин хәтта шунда ала мультик ниткән, шуның кебек иң нимә менә баланың эргәһенә ятырга, һәм менә был аю төшерелгән теге бала төртеп карай, һыйпап карай ул китапты сын. Китапты һәм ул һинең мөнәсәбәтең ул балага ала күрсә. Ишнан теге әле янә менән янсәрем шулай ук без бергә яшәнек, улар бәләкәй сакта бит инде. Мин шунда ук без өйдә башкача һөйләшәбез элек-электән, һәм мин балаларга без Камиләгә өйрәтмәдем, гомумән рус телен өйрәтмәдем. Ул башкача һөйләшә торган бит инде. Шуннан бер вакыт карайм, ул кызык кына нимәләрне. У меня идея. Не шундай нимәләр әйтә бит инде. Шуннан караган бу теге лунтикты карай, 3 минутлык кына бит инде. Ул ана шул лунтиктың 380 сериясын карап беткәндән, ул лунтиктың интонациясы менән тап-таза әйтеп просто һөйләшергә өйрәнде. Һәм ул башкортса, русса, мин әйтәм бит инде, балам мин бит инде белеп итмәйм, русса шулай дигән баһам тышка уйнарга сыкты инде. Ләсәй, ана бул малай, где мой мячик? Бул малай тувыны эзләп йөри, менә тәрҗемә итеп йөри бит инде. Шуның күк. Мәсәлән, әгәр дә гомумән безнең, менә мин һәр вакыт әйтәм, безнең тел хазина. Безнең башкорт теле айрылса, чөнки без төрки телләре менән нимәнән айрылабыз? Бездә хакау тел дип күренкерәп карайлар, чөнки безнең бернисә үзебезнең специфик өндәрбез бар, хәрефләребез бар бит инде. Менә мин инглиз телен тиз арала өйрәндем, шуның өчен мин аның грамматикасын да бик белеп итмәйм. Дәбер шатыр, мин һәйбәт укыйм һәм тәрҗемә итә алам, әмма һөйләшкәндә лә мин дәбер шатыр, аңлаһалар ярар дип һөйләшәм инде. Шул ук вакытта минең акцент юк. Ни өчен? Чөнки this is, thank you, how are you? Безнең бында уже артикуляционный аппарат безнең әзер. Африкага бара алдынан мен француз телен адрак кына баһалар өйрәнәм дип әйттем дә, дәреслек буенча өйрәнә башлаган, монда әйтелә инде. Самый ужасный звук для русскоязычного человека дип әйтәләр бит инде. Ул нинди ужасный звук икән дигән,
Бон-бон хәрефе. Ишнаның икенчесе бит инде. Bonjour хәрефен кутускус дип әйтәләр бит инде. Ул безнең ни? Ишнаның хәзер мин теге бараһың да мөрәҗәгатьтәләр бит инде французлар, но анда күз алдына китермәйләр. Кеше француз телен белмәү мөмкин түгел икән аларның нәйе бугас. Ишнагы мин шул ниткән je ne parle pas français. Ишнагы мин уны беләһем бит диләр. Мин французса һөйләшмәйм дип мин акцентһыз әйтә алам. Je хәрефе бит. Je ne parle pas français. Дидең өндәр. Рус артикуляцияны аппараты өчен ул котускус авыр. Яки мәсәлән менә нейде, борынгы яһүд телен өйрәнәбез дип, гайн. Шул ук нейдәләр бар. Q хәрефләре нейде. Гарәп телен өйрәнгәндә. Без башкорт телен гомумән өйрәнергә кирәк микән, юк микән, баланың башын угатып дип, етти кешеләр шул турында һөйләшә башлар. Мин хәзер гомумән Өҙөлөп төшә нимәлер мин хәтта хәзер өндәшмәйем дә. Элек илай талаша торган хәзер өндәшмәйем. Һәркем бит аңларга тиеш. Аңламай, без ул турала әлбәттә дөресен генә әйткәндә, әгәр дә без бөтә нимәне лә югалтып бетһәк, менә ошлар бөтәһе лә бернисә елдан ул югалу ихтимал. Һәм үзебезнең балаларыбыз, ейәндәребез менән хәтта маю солнышко, шуга бара. Ярату һүҙен сит телдә әйткәндә бөтөн менә усҡанмай. Ул балаңды менә үҙеңдең телеңдә рәхәтләнеп тубылдатып һөймәйһең икән. Ул барыбер миңә. Үҙебеҙҙең киләсәк быуындарыбыҙ менән арабыҙға уже дистанцияны итәбеҙ, ҡуябыҙ. Ҡыҙғаныс. Әммә мин уйлайым, ғөмүмән тормошта бит төрлөсә, мәҫәлән, ҡасандыр әйткәндәр теге һуңғы башҡорт, ҡурай уйнап, ул теге башҡорттоң үҙенән алда үлгән һуңғы башҡорттоң ҡәберендә илап ултырыр дигән нейҙәр бар ине. Унан дигән һүҙҙәр яҙыла ине теге 20-нче быуаттың баштарында әле шундай борсолоу бар ине бит инде. Унан ул башҡорт ниндәй кимәлгә күтәрелде. Шуға ул теге был тормошта нимәкәй булырын белеп булмай, шул ук ваҡытта мин уйлайым, теге шәхси яуаплылыҡ һәр беребеҙҙә булырға тейеш. Рәхмәт. Бына һеҙҙең ошондай теләк менән дә бөгөнгө осрашыуҙы тамамларға була. Һәр кем үҙ яҙмышы өсөн яуаплы. Шәхси теләктәрҙе камиллаштырыу өсөн дә үҙе яуаплы. Рәхмәт, Гөлсирә Мирзаҡова, бик матур фекерҙәрегеҙ өсөн һәм ғөмүмән үҙенсәлекле һүҙҙәрегеҙ, сағыштырыуҙарығыҙ, илдәр менән беҙҙең еребеҙҙе, телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе сағыштырып, фекерҙәрегеҙҙе еткереүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Ижади уңыштар һеҙҙән тағы ла кәрәкле, уҡымлы, матур, йөкмәткеле әҫәрҙәр, ижад емештәрегеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт.